Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда Теләче телевидениесе атна вакыйгалары тапшыруы. 9 май җиңү бәйрәменә дә санаулы гына көннәр калып бара. Шул уңайдан мин хәтерләргә чакырам дип исемләнгән республика бәйгесенең район туры узды. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Узган атнада район мәдәният йортында мин хәтерләргә чакырам дип исемләнгән республика фестиваленең район туры узды. Чарада 11 мәктәп үзләре әзерләгән чыгыш буенча катнашты. Иң элек укучылар мәктәпнең хәрби-патриотик проектын яклады. Мәктәп күләмендә эшләп килүче агитбригада чыгышы да хәрби-патриотик рухта барды. Һәр мәктәп бәйгегә ныклап әзерләнгән. Укучыларның да чыгышы үзенчәлекле булды. Олы Мишә урта мәктәбе егетләре бүгеннән үк армия сафларында хезмәт итәргә хыяллана. Бу чара безнең һәр елны оештырыла һәм мин бу чараны бик тә кирәк дип саныйм, чөнки бу безнең туган якка бу военный нигәдәген теләкне арттыра һәм патриотик воспитаниеда үстерә. Без бу чарага әзерләндек һәм бу чараны бик көтеп алабыз. Мен фикеремчә, әлбәттә, һәрбер ир кеше армиядә хезмәт итәргә тиеш, үз илен сакларга тиеш. Ул инде анда военный яктан тәрбия ала, дисциплинага өйрәнә. Минемчә, бу чара бик тә кирәк. Бәйгедә беренче урынга Олы Мишә, икенчегә Олы Нурсы, өченчегә Олы Мәтәскә урта мәктәбе лаек булды. Илмир Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Туган илебезгә җиңү алып килгән ветераннарыбыз бүген ничек көн күреп ята. Сауыш авылында гомер итүче Рифкат ага Сиражетдинов белән Илмира Әхмәтҗанова аралашып кайтты. Безгә тыныч тормыш бүләк иткән ветераннарыбызның сафы елдан-ел сирәгәя. Сауыш авылында да бердән-бер ветеран Рифкат Сиражетдинов гомер кичерә. Ветеранның кайда яшәгәнен авылдашлары аңлатырга авырсынмады. Ул яшәгән йортка да махсус илмә такта куелган икән. Казанда туып үскән Рифкат абый 17 яшы тулуга хәрби курслар узып сугышка керә. Германияга барып җитмәдек. Германияга барып җитеп булмады, сугыш бетте. Рифкат абый, сез кайда, нинди полкта сугыштыгыз? Мен первый отдельный мотоциклетный полк. Мотоциклларда йөрдегезме? Минометчик. Сугыш хатирәләре ветеран йөрәгендә мәңгелек яра булып әлдә саклана. Үзенең 4 туганына да сугыш мәхшәрен татырга туры килә. Җиңү хәбәрен ул Германиядә ишетә. Бу куанычлы вакыйга ветеранның күңелендә бүген генә булган кебек. Германиядә пусто торады, имуществой. Мин йокламадым, иртә белән кургым атыш башланды. Атыш башланды. И мин тревога күтәрдем. Тревога күтәргәннән соң бөтен полк уянды. Без штабтан звайттылар, сугыш бетте, капитуляция, сугыш бетте дип. Тотындылар анда инде. Отырга тотындылар. Анда санитарка кызлар да бар иде. Анасын заповеду езелграм иштелер. Мин исмендә тотмыйм да. Мин баллы яраталарым. Баллы калыштырам, шул тәмәке бирсәләр монда тартмагач. Теге санитаркалар, шул ириләр ортамда, черноглазый, дай поцелуй тебя с победой дип ортымны шоп ириләр, мин ялып качам. 16 яшьтә инде. Кызлар белән сөйләшкәндә булмаган. Бик Ватан сугышы тәмамлангач та Рифкат Сиражетдинов туган ягына кайтып китә алмый. Мәскәү шәһәрендә парадный дивизиядә хезмәт итә. Туган ягына кайткач ул Лена исемле кыз белән таныша. Ике ул үстерәләр. Балачактагы яраткан шөгыле аңа тормышта югалып калмаска ярдәм итә. Кичкенә вакытта мин пионер, дворец пионерлар янына үтеп китәләр. Балалар керәләр, чыгалар, мин дә керәсем килә шунда.
Ulus mektebi. Meta şunda kirip olsunlar men de resimler yazar arayıp ulitanıyım. Benim köşede bir ulus malayı Navseruki idi. Ona mesajlıgan men kil qola o'tiratıranıyım. Şunun ustası yaşadı yol tatarşa. İş birinci klasda o'qiganda o'q выставка yasadılar тоже. Выставка degan narsa endi bu. Спартакиада, соревнования. Men yasadım bir kartinka piyolaga. Şurada kichkinagina. Şu bir kartinkada двухсторонний itib masna kraska bilan deb masani yasadım. Men birinchi o'rin olgan için bir коробка сухой акварель dediler. Три поросенка kitap. Рифкат Сиражетдинов махсус уку йортларында рәсем сәнгате буенча белем алмый. Ләкин ул иҗат иткән картиналарга сыкламый карау мөмкин түгел. Бүген дә ул ясаган рәсемнәр, картиналар якыннарның йорт диварларын бизи. Сабыр холыклы Рифкат әфәндегә уй фикерләрен ак кагаз битенә төшерү кыенлык тудырмаган. Bir iki günde ben terpiliği çıdayım. Hıttına bile yaklamaya yasayım. Yani kartinalarni uzoqlashtirib yozmamni yasan vaqtda bir kartinani yasash uchun ko'p vaqt kerak bo'ladi sizga. Orası şanı bulmayı yani bulmagan kistочкалар bilen yosaytırağanıyım. Onda klankovi kistler, bilkovi bilottan yasalgan kistочкалар. Ondalarını ben bilmiyorum. Magazinde yok öyle ol. Şimdi tonki işler bulduratırağanıyım. Şuna göre bir uzakta yasamazsınız indi. Yok, uzak yasamaytırağanıyım. Terpiyeni benim yeterligi. Niye bunlar akşammagan etmegen spokойно. Бүген Рифкат Сиражетдинов Сауыш авылында үз йортында ялгызы гына гомер кичерә. Озын көннәрдә үзе ясаган шамаилләргә карап күңелен юата. Hazır oğlum da yasayım benim Albert. Kilgen üzerine portretini yasağında bana de izinin de yasayalım diye. Oğlumdan diye. Nihayet yasa bir elde diye. Ve ben de unuttum. Şu выдохся. Художество. Şunun için de oyallı kırçıya küçtüm. Doğularga. 4 оныгы, 8 оныкчыгы булган ветеран соңгы вакытта еш авырый. Шулай булса да, аның күңеле көр. Илебезгә җиңү китергән 9 май иртәсен түземсезлек белән көтә ул. Бу көнне ул сугышчан дусларын кабат хәтердә яңарта. Илмир Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Узган ел Улы Мәтәскә авылында якташлар очрашу үткән иде. Әлеге очрашуны авылдашлар матур гадәткә кертергә сөйләште. Быел да традицияга тугры калып, Улы Мәтәскә авылында якташлар очрашу үтте. Хәбәрчебез Рәфилә Салихова дәвам итәр. Исәнмесез, авылдашлар, нигездәге газиз ташлар, бергә аунап уйнап үскән газиз якын якташлар. Ни генә дисәң дә бер күрешү, бер гомер ул. 16 апрель көнне Улы Мәтәскә мәдәният йортында узган авыл көнендә ничә авылдаш күреште. Алай гына да түгел, яшьлек елларын искә алу, авыл белән бәйле хатирәләрне барлау, җыр моңга үрелде. Әлегедәй чара авылда инде 2нче ел рәттән уздырыла. Узган ел әдәбият елы уңаеннан каләм тибрәтүче якташларны җыйнауга өстенлек бирелгән булса, быелгы очрашуда игътибар шушы авылдан чыгып, югары үрләргә ирешкән якташларның иҗатына юнәлтелгән иде. Ни кызык, республика күләмендә танылу алган әлеге якташларыбызны авыл сәхнәсенә җыйган беренче тантана бу. Мәсәлән, бу көнне чыгыш ясаган Улы Мәтәскәдә туып үскән Татарстан җыр һәм бию ансамбле солисты Дамир Имамиев һәм аның тормыш иптәше Татарстанның атказанган артисты Гөлшат Имамиева, Фәридә Алсу дуэты солисты Алсу Суңгатуллина да бу хакта ассызыклап үтте. Урамнарда бала-чага шаба, Гүлләвикләр агасырыны, Бала-чага кайтып идем бадан, Тәбәссимләргә урын. Минем әтиләр
әниләрем дә, әтиләрем дә, әниләрем шушы Теләче ягыннан чыкканнар, югары Кибәшуга җаныкы. Һәм әлбәттә, менә инде 25 ел шушында яшим, бу үз авылым дип әйтеп була, чөнки бөтен шатлыкларым, бөтен тормышым шушында кайныша, әниләр белән, килендәшләр белән, туганнар белән, бөтен нәрсә уртак. Мин бик бәхетлемен шушында булуыма, шушындыр якын иттереп мине каршы авылларына. Авыл халкына рәхмәт әйтәсе килә. Бөтенсә дә озын гомер, бәхетле, бәрәкәтле булсыннар, иминлек булсын дөньяларыбыз. Балаларыбызны рәхәтен күреп, бәхетле, тәүфыйклы иттереп үстергә насыйп итсен барыбызга да. Кышыда памиля безнең караучыларыбызга кызыклы булыр иде, сез Дамира белән ничек таныштыгыз? Без Дамира абыйың белән таныштык, училищега укырга кергәндә, музыка училищесына кергәндә, беренче курстан ук танышкан идек, 4нче курста әйләнештек. Менә Аллага шөкер, инде 22 елга булмый икән әле, артыгы белән була икән әле безнең бергә булуыбызга. Гөлшат Имамиева һәм Алсу Сунгатуллиналар филармониядә 15 елдан артык бергә эшли. Туган Олы Мәтәскә авылы сәхнәсендә әле беренче очрашулары. Гөлшат ханым Олы Мәтәскә килене булса, Алсу ханым авылның болын кырларында уйнап үскән кыз. Минем әнием Фатыйма ханым чыгышы белән нәкъ шушы авылдан, Мәтәскәдән. Һәм инде без кичкәнәдән шушы авылда үстек. Мин үзем Казанда туып үссәм дә, һәр җәй сайын без сеңелкәш белән 3 ай буе торадырык монда, көтәдерик, урманга барадырык, җиләкләр җыядырык. Шул хәтлек рәхәт иде. Әле менә һаман да шул балачак хисләре хәтеремдә, хәтта төшләремә дә керәләр, чыннан да. Һәм инде авылга кайту минем өчен зур бәхет. Чөнки монда минем иң күңелле, иң матур чакларым узды. Әлеге чараның оештыручылары Олы Мәтәскә китапханәсе җитәкчесе Зәнфирә Хуҗиәхмәтова, аның каен сеңлесе Казанда яшәп иҗат итүче танылган якташыбыз Чулпан Файзелгатова һәм Олы Мәтәскә мәдәният йорты җитәкчесе Гөлнур Гыймрановалар. Кемдер җан атып йөрмәсә, әлбәттә, мондый тирән эчтәлекле, матур кичә үзеннән-үзе генә оешмасы көн кебек ачык. Бу чара чыннан да икенче ел уздырыла. Без бик теләп былтыр башлаган идек, менә бу ел дәвам итәбез. Аның оештыручының башы менә шушы кешедән, Зинфир апагыздан, минем туган апам була инде ул. Мин булышчысы гына. Бик көчле булышчы. Менә бу елга очрашу узган елдан нәрсәсе аерыла? Былтыр әдәбият елы буларак без күбрәк шигырь язучылар белән очрашкан идек. Араларында гына шул үзебезнең авылдаш җырчыларны, биючеләрне, гармончыларны гына кыстырган идек. Бу ел инде зурлап читтә яшәгән иҗади кешеләрне җыйдык, җырчыларны, хәвескәр җырчыларны. Олы Мәтәскә авыл җирлеге башлыгы Миннәхмәт Вәлиуллин бу очрашуны традицияга әйләндереп, һәр елны апрель аенда күрешик дигән теләкне җиткерде. Мондый чараларны авыл халкы да көтеп ала, яратып кабул итә. Мәдәният йортында алма төшердәйдә урын булмау моның төп дәлиле. Рафилә Шәмсетдинова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Район башкарма комитеты җитәкчесе карары белән районда 1 апрельдән 31 майга кадәр торак пунктлар, оешма предприятиелар, учреждениелар территорияларын, балалар мәйданчыкларын, масса күләм ял итү урыннарын, юл кырыйларын, автомобиль юлларын, сәнәгать һәм көнкүреш калдыкларыннан чистарту 2 айлыгы игълан ителде. 2 айлыкны үткәрү буенча район штабы төзелде. Территорияларын чистарту буенча чаралар планы эшләнде. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле райондашлар, безнең тирәлегебездәге чисталык бары тик үзебездән генә тора. Шуңа да өмәләрдә актив катнашып, үз йорт җиребезне матур һәм чиста тотсак иде. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Теләче газетасын укучылар, 1 апрельдән 2016 елның 2нче яртысы өчен рәсми төстә Теләче газетасына язылу башланды. Тулысы белән язгы һәм җәйге мәшәкатьләргә керешкәнче газетабызга язылып калырга онытмыйк. Теләче газетасы безнең газета. Район газетасы, район көзгесе. Аның битләрендә район тормышы яктыртыла. Теләченең хезмәт сөючән халкы, районда узган вакыйгалар, гыйбрәтле язмышлар, халык авызы рубрикасы белән танышып барасыгыз килсә, Теләче газетасына язылыгыз.
Hörmətli tamaşaçılarыбız, tapşırığımızı sizin təbrikləu xatlarından silgən muzikal bilək səhifəsi bilən davam etdirəbiz. Birinci təbrikləu xatı yuqarı Kebəkhoja oğlaqlarına yollanır, zəngər ekranlar yanına yaxınraq özünün yubileyin bilikləb ötüşü. Ganiyev və Fərziyə Mars qızını dəşib qalabız. 21 aprel günü yuqarı Kebəkhoja oğlunda yaşayışı qədərli əniyimiz. Ganiyev və Fərziyə Mars qızının 55 yaşlıq yubileyi başlanıb gedə əliгі təbrikləu xatı. Qədərli, ғaziz, sükümlü, süyüklü əniyimiz. Bizning üçün sen dünyada en güzel, en izgi, en qadrli zat. Dünyanın rəxətin, turmuşның mehnetin, көңелнең saflığın, namusның paklığın anlarga öyrətүче. Үз җаны аша уздырып күкрәк сөте белән иман иңдерүче әниебез. Без тырхаулап ятканда күкрәгенә кысып, җан җимешем балам дип чын күңелдән борчылучы әниебез. Син булмасаң без уясыз кош, моңсыз җыр, җырсыз сандугач кебек яшәр идек. Тормышыбызның яме дә, тәме дә булмас иде. Аллаһның мең рәхмәте яусын сиңа. Әни, бүген сиңа 55 яшь тулды. Әмма син безнең өчен һаман япь-яшь. Көннәрең шатлык белән үтсен. Иңдәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчанда ташламасын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Балаларыңның, оныкларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әтиебез белән бергә сандугачлар кебек сайрашып яшәгез. Безнең туган йортыбызның яме битсез. Рәхмәт сиңа, әни, яшәгәнең өчен, рәхмәт сиңа, безне яшәткәнең өчен. Балам дип күз нурларын жәлләмичә, кайткан саен назлап, сөеп, кайгыртканың өчен. Без сине, әниебез, сине, әтиебез, бик яратабыз. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Эдуард, кызларың, кияүләрең Инсаф, Эльвира, Альберт, Альбина, оныгың Алмаз. Хөрмәтле туган көн иясе Фәрзия апа, ихлас теләктән, ихлас йөрәктән сезне без дә матур юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Гел шулай бергә матур итеп гаиләгез янәшәсендә яшәргә язсын сезгә. Құтлы булсын әни туган күнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа, узак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәнҗемеші әни үскән шақта, түрлі шақларыбыз буладыр. Яхшылыкларыңны безгә бирдең, синнән генә үрнәк алганбыз. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш.
neşeli eni bizning üçün Bu biteli ömür uğratası Yakınların balaların bilen Köp ömürler bulsun ötesi Rahmetim zor sina uzak yaşa Bizge bitsin bek zor yuvanış Arıp dalsak durmuş yollarını da Sen bar eli bizge tayanış Rahmetim zor sina uzak yaşa Bizge bitsin bek zor yuvanış Arıp dalsak durmuş yollarını da Sen bar eli bizge tayanış Arıp dalsak durmuş yollarını da Sen bar eli bizge tayanış Sen bar eli bizge tayanış Hürmetli tomoshachilarimiz, hozir uxlashaq tabriklov xati Balandış avul yaqlarına yollanır. Zəngər ekranlar yanına yaqınraq şulayıq юбиляр Ғасимов va Zülfiyə Бөхрамгәрәй qızındashib qalabız. 22 aprel günü Balandış avulunda yaşayışı Ғазизибез Ғасимова Zülfiyə Бөхрамгәрәй qızının 55 yaşlık юбилейі. Әнинең нинди кадерле кеше тормышында әһәмиятле зат икәнен искәртеп тору бер дә урынсыз. Чөнки һәммәбез беләбез, кеше гомеренең башыннан алып ахырына кадәр узатып баручы изгелекләр барысы да шул әни сүзе белән бәйләнгән. Без барыбыз да бүгенге көндә кемнәр генә булмыйк, башлангычыбыз белән, гомеребез, билемебез, тәрбиябез белән әниләргә бурычлы. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче кадерле әниебез, дәү әниебез. Син өчен күңелебездән туган көнең белән котлыйбыз. Дөньяның саф һавасын сулап, ризыкларын татып, гүзәллеген күреп, үз аякларың белән йөреп, балаларың, туганнарың белән бергә гомер кичерүң сине ифрат зур бәхетле итә. 55 ел эчендә Ходай биргән гомереңдә күпме авырлыклар күтәреп узгансың, газаплар кичергәнсең, сынмагансың, сыгылмагансың. Ә берсеннән-берсе шибәр, энҗе бөртегедәй балалар үстереп, хәзер шуларның ортасында балкып утырасың. Аллаһы Тәгалә синең шул бәхетләреңә өстәп сәламәтлек бирсен. Балаларыңның иң кадерле әнисе һәм дәү әнисе булып бәхеттә, муллыкта, тынычлыкта, кайгы-хәсрәт күрми узын гомер кичергә язсын. Безгә биргән яхшы тәрбияң, хәер-фатихаң, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәт сиңа, әниебез. Дистәләрне кушып дистәләргә сүтәсең син гомер йомгагын. Һәр кем өчен маяк булыр иде, әни синең үткән елларың. Тормыш кичкән чакта сабыр булдың, сыгылмадың җилдә давылда. Түземлеген күреп сыкланмыйча калган кеше бармы авылда. Үзең уңган, үзең кешелекле, шуңа күрә арта хөрмәтең, сиңа карап төшендек без, әни, яшәү синең гомер кыйммәтен. Тик бер генә безгә яшәү язган, тик бер генә яшәү мизгеле. Без бәхетле булыр идек, әни, яши алсак синең шикелле. Иң изге теләкләр белән балаларың Айдар, Гөлназ, Айрат, Рамилә, оныкларың Нияз, Адилә, Иркә, Рәсүл, барлык кода-кодагыларың, туганнарың исеменнән кызың Ания, кияүең Рәлиф. Хөрмәтле туган көн иясе Зөлфия ханым, хатта язылган ихлас матур теләкләргә без Теләче телевидениесе иҗат төркеме дә ихластан кушылабыз. Гомер бәйрәмегез 55 яшьлек юбилейгыз котлы, мөбарәк булсын. Күзгегә карап моңаясың, бак шешеләрең кат-кат саныйсың. Әллә инде йөрәгемне әйтер дип, мине микән шулай саныйсың. Әллә инде йөрәгемне әйтер дип,
балқығандай yüzüңді жайыршықлар серпіп бір елмайсан яшілік балқығандай yüzüңді әйтме әлі қартаям деп үзмәлі өзегімді минем үшін сені қаман еш сен қаман шибәрәлі әйтме әлі қартаям деп үзмәлі өзегімді минем үшін сені қаман еш сен қаман шибәрәлі Şehirken bir de yuqa Vak şişiler bit, yıllar bizegen Qartaymayız, ılğaydık qana Tek sünüdürmeyik qaynar hislerimiz Qartaymayız, ılğaydık qana Tek sünüdürmeyik qaynar hislerimiz Etme elle qartayam deyip üzmeli özegimde Minem üçün seni qaman yaş sen qaman şibereli Etme elle qartayam deyip üzmeli özegimde Minem üçün seni qaman yaş sen qaman şibereli Etme elle qartayam deyip üzmeli özegimde Minem üçün seni qaman yaş sen qaman şibereli Minem üçün seni qaman yaş sen qaman şibereli Minem üçün seni qaman yaş sen qaman şibereli Hürmetli тамашачыларыбыз, Тәши телевидениесінің бүгінгі эфир шығарылышы да ақырына якынлашты. Мен сезгә имен матур кишләр теләп калам. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау торыйк. Эковесна 2016. 2 месяца санитарно-экологической очистки в Татарстане. Хочешь, чтобы жизнь стала лучше? Начни со своей территории. Эковесна 2016. Чисто на душе, чисто вокруг.